Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul anдағы yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi Tuğan yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chaqirlishda Şang sug'orliq sabablar bor. Tirliklarning bosh soni kemini nechik to'xtatirga. Bu haqda zona kengashmalarida söylashdilar. Qirg'iy janliklarini qo'l bilan qo'g'ilmaygina nechik davolarga veterinarlar qidiruv shirina qarshi ko'zga kurashni boshladi. Sof havoda massaj olib stressdan saqlanib yashaylar. Finlandiya turog'indagi Chexiya siyirlari haqida bizning reportaj. Avulga ilkiga jonlilikni qaytarmoqchilar. Qishtovi fermerlar G'imranovlarning o'y niyatlarini bizda eshitib qaytdik. Bugungi topshiriqning tip temalari ana shular. Быйыл тірлікшілікті қышлату ауыр болыр деп фаразлы білгішлер. Мұнда қышның салқын болашағынан бигірек тірлік азығының сифаты да зоры ойнайышақ. Біліп тұрабыз, мақтанырлық сифатлы азық әзірлеп болмады. Қырылықтан нық зиян көруші құжалықларға азықның көп мәдір үлішін шиттен сатып алырға туры келешек. Бұл атнада республика районларында зона кеңешмелері башланды. Ақтанышның Нурбаян құжалығында өткәрілгенінде бізді қатнаштық. Семинарда шақты темалар көтерілі. Тірліклеріні дұрыс етіп ашату, еш тірліклерінің сақланышы, қол қызметін жеңілейту usullары соны кетсең байтаққа жиыла. Әлігі кеңешмелерді шоң суғарлық себеплер де бар. Республика жетекшілігін ең бір шығаны тірліклерінің баш саны кему. Бұйылғына мал саны 27 мың башқа кемеген. Шуның 3600-і соғым сиырлары. Не үшін шулай көп кеметкеннер соң? Бұл турыда хужалықларының өзлерінен де сұраштылар. 2022 елдан хужалықларға субсидия беру 8 түрлі көрсеткіштен шығып қаралашақ. Бұйыл хужалықларға берілуші ердем көлемі 314 миллион сум болған. Ол ақшаға итке жиберілген ос сүтлі сиыр орнына яқшы нәсілісін алырға бола биту ise. Сүт жетістіру ұзған елға қарағанда 1%-қа ортқан. Ит жетістіру ise былтырғы көлемде қалған. Семинарда тағын ненде темалар көтерілді. Алар турында тәпсилләп келесі язмада сөйләрбіз. Кеңешменің Нурбаян құжалығында өткәрілуіне ғажапланасы жоқ. Көзгі семинарларыны әрі агрофирмаларының тірлікшілік комплексларында түгіл, нәқ мәне ғади құжалық ету солу білән ішлеушілерді ұздыру қолайырақ дей ұйыштырушылар. Нурбаянлылар 5332 гектар жер ішкірті, 700 баш сауым сиыр асырыйлар. Узған ел 200 миллион сомлық сүт сатқанлар. Бұйыл сүтнің табышы азырақ болыр деп фаразлы құжалық жетекшісі Ойрат Ғапсәләмов. Құрылық болу себеплі тірлік азығының бір үлішін сатып алырға туры келешек. Тірлікшілікті өсішін тәмин ету үшін барысы да өтелі. Жыл бойына біз 1180 баш көлемінде приплод біз алдық. Алардың Угізде алар почти 50 келейінді, башта, енді біздің мұнда біз ауқырада енді 6 қатын қыз біз ішілей, алар туған күннен алып, 72 күнге қадар қорап енді топшыралар екінші ғырыппыға. Бір бұзау қараушыға 50 баш көп түгіл. Бұзауларға күніне 2 мәртебе жылы сүт ішіртелер. Соңа еш бұзауларының иммун системасы нықтар. Алар арасында өлім кетім yok дәрежесінде. Өлім кетімінде ойға сол 2-3 үлістірі. 120 баш бұзау алабыз, 100 баш, 120 баш. Кем дегенде 90 баш бұзау. Бұғына простительменді деп етебіз. Процентным соотношение деп етебіз. Процентным соотношение алғанда 3%, 2% ұстатылар тұғандар. Семинарда қойбір құжалықларда өлімнің 30%-қа жетуі мәғлум болды. Алар үшін өрнек алырлық тәжірибе бар Нурбаян құжалығында. Үгіз бұзауларны да сатмайлар береді. Аларны 7 сетнер ауырлыққа жеткеріп итке тапшыралар. Андай ауырлық жиған малының ит шығышы да артығырақ бола. Әлігі үгізлер тәулікке 1200 грамм өсіш бере. 18 айда тиешлі ауырлықны жиып та үлгірелер. Үгізлеріне біз 150 килограммнан иллюстрация жасайбыз. Иллюстрация жасағаннан соң бізге нәрсе үшін жасайбыз, сол агрессивность кемей. Біздің үгізлерінде... Аташа айтқанда сол пішеу деген сөз бе? Пішеу деген сөз. Біздің үгізлерінде бейсіз тұраларында, біз привозной методында. Бірсе сүздішмейлер енді? Жоқ, сол иллюстрация жазағаннан соң аларында тынсаналар. 2 ай әлік шиттен сегментал тұқымлы сиырлар алып айтқандар. Қазір ит һәм сүт тұқымлы сиырлар бұзаулыйда башлаган. Құжалықта бұл юнәлішінде табыш кетірілді үмітләнәләр. Сарайның башында бұзаулау боксы бар, шонда бұзаулайлар. Бұзаулаға şimdi бұзауын бүтін сарайға орнаштырып, сиырларын шушы сарайда соғабыз. Тіге рационларын илерін келу бітіргенде, оқлағыр дейіп ұшанып қалабыз енді. Неше литр соғасыз? Бұлардан сол 24-25 литр сүт соғып алабыз.
Мондый токым сыерлар үрчетүнең максаты ит бозаулары алу һәм лейкоз ширеннән котылу. Ярым кыргый малларда ширгә каршы туручанлыкта сизелә. Буларның авыртуга бирешү яклары инде ничектер авыруларны җиңелрәк үткәрәләр. Теге бик ветеринария хезмәткәрләренең бик кысылышы әз инде. Хуҗалыкта 760 баш сыер бар. Зур итми генә сөтчелек комплексы да төзеп куйганнар. Айрым әйләнә торган савыз алышлый. Көн сайын сатуга 15 тонна сөт озатыла. Әгәр җитәкче терлекчелекне табыш алырлык бизнес дәрәҗәсенә күтәрәм дисә, менә шушы юнәлештә эшләргә кирәк ди киңәшмәне оештыручылар. Һәрбер әйберне бизнес иттереп карамасак, безнең киләчәгебез булмаячак инде. Ул һәрбер әйбердә, һәрбер бозау үстерүдә дә, танау үстерүдә дә, катлатуда да, ашатуда да, сөт алуда да үзенең плюсовой факторлары булырга тиеш. Әгәр минус якка барабыз икән, бозау үстерүдә дә, иттә дә, сөттә дә хуҗалык алга бармаячак. Һәм һәр вакытта да аска тартым булачак. Шуңа күрә бизнес ягыннан караганда чем тизрәк үстерәбез, тизрәк катлатабыз, тизрәк бозау алабыз, шул вакытта да сөтнең кулам ягы да и бәясе дә әйбәтрәк булачак. Киңәшмәдә көтү һәм азык белән идарә итү технологиясенә тукталдылар. Яшь терлекләрнең үлеменә китергән сәбәпләр дә ачыкланды. Күп хуҗалыкларда вакытында җитәрлек җылы су белән дә тәэмин итә алмыйлар икән бит бозауларны. Кышкы чорда бигрәк тә. Югыйсә су җылыту һәм куу насослары артык кыйммәттә тормый. А когда телятница на сегодняшний на своих плечах киентавлян суташего вакута, должным образом не может выпоить своих телят. То есть есть норма нагрузки, это не секрет. Сегодня телятницы смотрят и по 150, и по 200 голов один человек. То есть это человеческий ресурс все-таки, он ограничен. Зәй Әгерҗе Түбән-Кама районнарында малларның баш саны кимегән. Киләсе елдан субсидия бүлгәндә бу кимчелекләр исәпкә алыначак. Нәтиҗәдә андый хуҗалыклар ярдәм акчасыннан колак кагачак дигән сүз. Начар сыерларны нәселлегә алыштырганда бик тә ярап куяр иде ул акчалар. Сегодня, выбраковывая свое поголовье, Аз сөтле сыерны иткә тапшырсаң, уртача 60 мең сум акча чыга. Әгәр аның урынына нәселлене аласың икән, хөкүмәт 50 мең сум бирә. Сөт савуны арттырган өчен бирелә торган 38 мең сумны да кушсак, саллыгына сан килеп чыга. Андый акчага ел буе барлык сыерларны алыштырып чыгырга була. Быел сарыкчылыкка да федераль казнадан ярдәм бүленгән. Меркурийга кермәгән, документларын тапшырмаган сарык асраучылар ул субсидиядән дә мәхрүм калган. Аграр министрлык белгечләре әйтүенчә, 2 миллион 500 мең сум акчаның нибары 1 миллион 200 мең генә ияләренә барып җиткән. Үзләштерелмәгән сумма кире федераль казнага китәчәк. Киләсе елга акча бүлгәндә Татарстанга бу кадәр кирәк булмады дип күләмне кисеп куюлары да ихтимал. Сарыкчылыкка бернинди ярдәм юк дип ничә еллар зарландык. Ярдәм бүленгәч кирәге беткәнме? Аңламассың. Киңәшмәдә күтәрелгән темаларга киләсе тапшыруларда да тукталырбыз әле. Элеккеге бер типта төзелгән фермалар хәзер тарихка кирип бара. Терлекчелек белән шөгыльләнергә теләүчеләр бүген мөмкинлекләреннән чыгып, эш өчен уңайлы малтыраклары төзи. Акчасы булганнар исә чит ил тәҗрибәсендә йөренә, хәтта төзелеш материалына кадәр шуннан алып кайтып төзи. Терлекчелек тармагын табыш китерә торган бизнеска әверелдерүчеләр әнә шулай төрле ысуллар куллана. Саба районының Юлбат агрофирмасы мәсәлән 200дән артык баш савым сыеры сыйдырырлык ферманы Финляндиядәге сыман итеп төзегән. Хәзер терлекчелек комплексын төрле инфекциядән, сыерларны стресстан ничек саклыйлар. Финляндиядән кадәр алып кайткан кыйбатлы агач аркаларның файдасы ниде? Буларның барысына да киләсе видеоязмада җавап бирербез. Юлбат хуҗалыгының туктар комплексында 216 баш сыер исәпләнә. Хәзерге вакытта 172се савыла, калганнары буаз. Терлекләр торган бинаның зур һәм биек булуы сыерлар өчен уңайлы. Күрәсез, аларның кайсы ашый, кайсы ял итә, кайсылары сау залына керергә әзерләнә. Сыер сау һәм башка эшләр барысы да роботлаштырылган. Иске фермаларда 150 сыерга ким дигәндә 6 даяр кеше. Ә монда хәзерге вакытта менә 172 савым сыеры. Монда көне буена бер оператор җитә. Оператордан башка мал табибы, башка тораклардагы бозау караучылар, азык таратучылар барлыгы 10 кеше хезмәт күрсәтә биредә. Тәүлек дәвамында һәр сыер 6 мәртәбә савымга керә. Сыер сау 4 роботка йөкләнгән. Ул роботлар компьютер белән элемтәдә. Мәсәлән, сыерның авырлыгы күпме, тән температурасы нормадамы, сәламәтлеге ничек, барысы да экранда күренеп тора. Бу кадәр мәгълүматны гади адәм баласы гына түгел, белгечләр дә тиз арада гына чамалый алмас иде. Роботлар күп ялгышларны булдырмый кала, ди комплекс җитәкчесе. Дояркаларны канына хәтле савырга мөмкиннәр сыерның. Аның каны белән савган саңнары җилеме бозыла, сөтнең качествосы бозыла. Робот бу ялгышлыкларны барсындагын юкка чыгара. Әгәр дә инде
массивлы сыерлар булса, ул аны күрә. МКЧС датчиклар аша күрә инде ул аны. Һәм ул некондиционный сөтне ул аны инфаюз ширәтләргә савып куя инде. Аерым бу сөт бер кашандаган таныкка китәм бер нинди ялгышлык белән дәген. Комплексның мал табибы Айнур Гыйлметдинов узган ел гына диплом алып бирегә эшкә кайткан. Укырга кергәндә шәһәрдә төпләнәм дип ниятләгән егетнең фикере нигә кинәт кенә үзгәргән соң? Кире авылга кайту уе булмаган бит аның. Уку процессының практика өлеше егетнең фикерен төптән үзгәртеп куя. Әлбәттә, яңа фермадагы технологиялар да кызыктыргандыр. Элеккеге эш шартлары белән чагыштыра торган түгел бит хәзергесен. Роботлар да мал табибының төп ярдәмчеләре бүген. Монда малларга бөтенесенә дәген яшәр өчен бөтен условиялар дип булдырылган. Климат, например, микрофлора бөтенесе стандартларга туры килә. Арсов һавада дөресрәге, как урамдагы шикелле почти, но просто температураны килеп була инде. Салкыннарны, суыкларны, җилне, сквознякларны барсында. Бинадагы микроклиматта автомат рәвештә көйләнә монда. Терлек өчен һава артык дымлы, артык салкын, артык җылынып китәргә тиеш түгел. Махсус җилләткечләрне тәрәзәләрнең ачылу-ябылуында компьютер контрольдә тота. Хәтта азыкны да бина эченә алып кермиләр. Трактор ярдәмендә малларга ашауны урамнан салабыз. Фидвол исемле капкалар автомат рәвештә ачылалар һәм миксер ашауны урамнан сала. Мондый усул белән азыкны кертү малларга стресс ясамый һәм шулай ук комплекска вируслар һәм бактериялар кертмәүдә бик зур ярдәм күрсәтә. Ә инде бинаның каркасы ябыштырылган борыслардан җыелган. Алар шыдам, уттан да, судан да курыкмый дигән Назахмәтҗанов. Кыскасы, бу комплексның бәясе арзан түгел. 170 миллион сумнан артык акча тотылган. Әле Галштин токымлы сыерлар янындагы Чехиядан кайтарылган монбильярд токымлыларның бәясен дә кушсаң, комплекс бик зур чыгымнар сораган булса да, ләкин ул үз-үзен аклый. Хәзерге вакытта без 30 литр сөт савабыз бер сыер башына. Бу бик зур күрсәткеч булмаса да, ләкин район буенча караганда инде алдынгы рәтләрдә дип әйтергә кирәк. Ел ахырына кадәр бу комплекста монбильярд токымын гына калдырырга исәплиләр. Аларның сөтләре башкаларга караганда майлырак һәм аны сыр ясаучы заводлар бик теләп алалар, ди комплекс җитәкчесе. 2 ел элек Туктар авылы янында төзелгән яңа комплекс авыл кешесенә өстәмә эш урыннары да булдырган. Хәзер инде тырышып технологияләрне бозмый эшләргә һәм тотылган чыгымнарны каплап табышка эшләүне тәэмин итәсе кала. Көз айлары кыргый хайваннар арасында төрле авыруларның киң таралу вакыты. Шулар арасында котыру шире тереклеккә зур куркыныч тудыра. Әлеге авырудан зыян күргән авыл хуҗалыклары, йорт хайваннары кешеләрдә аз түгел. Шуңа да вакытында чарасын күрү мөһим. 28 сентябрь бөтен дөнья котыру ширенә каршы көрәш көне булып санала. Быел республикада вакцинацияләү эше дә нәкъ менә шушы көнне башланды. Ләкин кыргый хайваннарның һәрберсенә аерым вакциналар ясау мөмкин түгел. Бу очракта ветеринария хезмәткәрләре нәрсә куллана? Ни өчен вакцинаны җылы вакытта гына таратырга ярый? Һәм аның кыргый хайваннарга зыяны юкмы? Ветеринарларның әлеге мөһим эшендә тапшыруның иҗат төркеме дә катнашты. Апас районы ветеринария берләшмәсе табиблары котыру ширенә каршы вакцинацияләүнең инде икенче этабын башлады. Бүген моның өчен һава шартлары да туры килеп тора. Көн җылылыгы 4-10 градус тәшкил итә. Кыргый хайваннарга билгеләнгән вакцина гади генә түгел. Алар яшәгән урман кырларга ветеринарлар махсус аралы вакциналар тарата. Ул ит фаршыннан ясалган, кечкенә генә шакмаклы җимнән гыйбарәт. Белгечләр әйтүенчә, мондый махсус дару ерткыч җәнлекләргә генә түгел, хәтта йорт хайваннары өчен дә зарарсыз. Вакцинка себе представляет. Вакцина кичкенә генә брикет, җим формасында ясалган. Әлеге брикетны сындырып карасак, аның эчендә дару икәне күренеп тора. Менә шундый кичкенә генә 2 мл күләмендәге пакетларга вакцина салынган. Гадәттә без аларны төлкеләр яшәгән урыннарга, аларның уялары, сукмаклары тирәсенә куеп чыгабыз. Котыру авыруына каршы вакцина елына 2 тапкыр яз һәм көзге чорда үткәрелә. Профилактик чара бигрәк тә төлке, бүре һәм янут сыман этләр өчен каралган. Чөнки әлеге төр хайваннар котыру авыруына аеруча тиз бирешүчән. Шуңа да сезон сайын республиканың һәр районында махсус ветеринар бригадалар булдырыла. Апас районы буенча хәзерге көндә барлыгы 4 бригада эшли. Алар көн сайын 3-4 сәгать дәвамында авыл кырыйларындагы урман болыннарга вакциналар тарата.
Ветеринария хезмәткәрләре әлеге эшне бер атна эчендә тәмамларга ниятли. 1 квадрат километрга 20-25 брикет таратабыз. Һәм инде 7 көн узганнан соң без шушы менә тараткан җирләрне комиссия белән яңадан карап чыгабыз. Һәм дә инде карыйбыз ашалганын. Ул инде безнең булырга тиеш гомумән 40-50%-ка кадәр җитәргә тиеш. 8-10 ашалган булса без аны яхшы дип табабыз. Һәм калган шушы брикет вакциналарны без җыеп алып яндырабыз. Гомумән әйткәндә, безнең Апас районы буенча менә шушы вакциналарны кую нигезендә дип әйтгәндә 2 ел рәттән катыру шире чыкканы юк. Ничек кенә булмасын, төрле вакыйгаларга әзер булырга кирәк. Вакцина барыбер бөтен хайваннарны да авырудан коткарып кала алмый. Шул исәптән кеше дә зыян күрергә мөмкин. Мисал өчен, авыл тирәсендә яисә урман кырыенда төлке күрсәң, беренче чираттан эшләргә. Иң мөһиме, авыру хайванны сәламәтеннән ничек аерырга була. Бу хакта ветеринария белгечләреннән сораштык. Төлкеләр очраган вакытта инде шул киләләр нигә авыл ниләренә хуҗалыклар тирәсендә йөреп бит инде этләр янына килә инде. Һәм дә бешеный икәне күренә инде, ул селәгиләре акса инде. Күзләре ялтыраган була инде аларның. Хәбәр итәргә кирәк ветстанциягә инде. Һәм дә шул эшләгән дәвердәге врачлар килеп шул хайванны тотып чарасын күрәләр. Кыргый хайваннарны контрольдә тоту эше ветеринарлар белән беррәттән аучыларга да йөкләнә. Ветеринар берләшмә хезмәткәрләре вакциналарны күбрәк авыл җирлеге тирәләренә таратса, аучы инспекторлар урман кырладагы урыннарга чыгара. Гомумән, аучылык җәмгыяте кыргый хайваннарны гел контрольдә тотарга тиеш. Хәзерге көндә Апас районы буенча кабан дуңгызлары саны арткан. Алар кукуруз һәм көнбагыш басуларына зыян сала. Шуңа кабан дуңгызларын атарга рөхсәт бирелгән. Безнең Апас аучылык җәмгыятендә барысы 5 производственный инспектор эшли инде. Алар үзләренең эшләрен беләләр. Кыш көн инде безнең 1 январдан зимний маршрут дип атала хайваннарның исәпләрен алу башлана. Һәм шуннан соң терлекләрне, кыргый хайваннарны ашату, аларның исәпләрен алып бару. Күбрәк булган чагында, әгәр дә артып китә икән башсан, аларны инде без атыйбыз инде регулирование численности дип. Аларны менә күпчелек терлекләрне инде атырга туры килә. Артып китмәсеннәр өчен, хуҗалыкка зыян салмасыннар өчен. Һәм менә кыш көне һәм яз көне инде вакцинация тарату бешенствога каршы. Апас районына барысы бергә 20 000 вакцина кайтарылган. Аларның файдасы да сизелә башлаган инде. Гомумән, Татарстанда соңгы берничә елда котыру авыруы кимүгә таба бара дип белдерә белгечләр. Кыргый җәнлекләр артык үрчеп китсә, алар авылдагы кош-кортларга да зыян сала. Апас районы Кыштау авылы янәшәсендә бер ферма коз асрыйлар. Козларны ябылуда яткыра алмыйсың. Ачык һавада ничек төлкеләрдән сакларга? Гыймрановлар козлар торган карданы электр тогына тоташтырылган чыбык белән әйләндереп алган. Бүген бу гаилә үзен тулысы белән фермерлыкка багышлаган дисәк, ялгышмабыз. Козлардан тыш күпләп атты асрыйлар. Шактый еллар Апас районында агроном булып эшләгән Кәфил абый Гыймранов авыл язмышы өчен борчылуын яшерми. Элегрәк мал тавышыннан шаугыр килеп торган болынлыкларның буш торуы күңеленәрне Кәфил абыйның. Шуңа да 2 ел элек ул әлеге җирләрне арендага алып, үз эшен башлап җибәрергә карар кыла. Кәфил абыйның барлык хыяллары да тормышка ашканмы? Атлар үрчетүнең төп авырлыгын иде. Чираттагы очрашуда Кәфил абый белән әнә шул вакытта сөйләштек. Бер яктан иксез-чиксез болынлык җәелеп китсә, икенче якта әрәмәлек үсеп утыра. Искиткеч гүзәл табигаты белән күз явын алырлык урыннар. Өстәвенә әле салмак кына атлап, үлән утлап йөргән атлар үзенә күрә тагын бер ям өсти сыман. Апас районы Кыштау авылы янәшәсендәге болынлык Кәфил абый Гыймрановның шәхси хуҗалыгындагы атлар өчен хәзерге вакытта төп яшәү урыны. Бу чиста болынлыгы безнең авылда 140 башлар әрәмәгездә терлек бар иде, 200-300 сарык бар иде. Да чиста болынлыгы, тикетушында җиридер. Вакытта терлек кимеде, авыл халкы картайды, болынлык инде куак басты, әрәмә басты, сазлы, күлләр кипте, анда күлләр бар иде. Инде менә 2нче ел мин шушы территорияны арендага алдым, 20 гектар атлар асрыйм. Ана атлар чистартып, күрәсез, чистартып бер инде әрәмәлек тә юк, капкыры такыр басы ясап, җәй май аенда чыгарам мин. Сентябрь биткәч атларны алып кайтам. Дөрестән дә атлар асрау бер дә җиңел эшләрдән түгел.
Һәрбер хезмәтнең үз тәртибе булган кебек, бу кәсептә дә төп кагыйдәләрне исәпкә алырга кирәк. Өстәвенә әле авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнү күп көч һәм тырышлык та таләп итә. Шуңа күрә Кәфил абый авыл халкында үзенә ярдәмгә җәлеп итә. Фермер сүзләренчә, хәзерге вакытта аның хуҗалыгында бөтен яклап та универсаль эшчеләр хезмәт куя. Бер үк кеше тракторчы, комбайнчы, механизатор һәм шофер ролендә үти. Атлар алам мин молотняк, шул 200 килолы, 180 килоларны шушы сентябрь, октябрь вакытында инде. Елы буе асырым, ат күрмә инде, усилин ат күрмә. Иде мини цех, безнең семейный, кешеләр дә привлекать итәбез, күп вакыт инде. Ясыйбыз казылык, тутырма, ит каптитәбез, ат ите, каз ите каптитәбез, тагын каз фирмасы бар. Кышы буе безгә эштә, занятоста и акча да инде. Гымрановларның хуҗалыгы дөрестән дә ишле. Атлар белән бер рәттән казлар да асрыйлар. Ни өчен нәкъ менә каз дигән сорауга табын күрке каз дип җавап кайтардылар. Чыннан да, каз итенә һәрвакыт ихтыяҗ җитәрлек. Шуңа күрә хезмәтнең нәтиҗәсе дә сизелә. Ләкин кош-корт үрчетү җиңел эшләрдән түгел. Бигрәк тә казлар өчен беренче чиратта су һәм чиста яшел үлән булуы мөһим. Шунсыз табыш алып булмый диешмәгәр. Үстерүе бер хәл, эшкәртеп сату ягында җайга салырга кирәк бит әле. Бүгенге көндә һәрбезнең монда 1000 каз. Шуларның бер өлешен, Алла боерса инде, без аны төрләтә сатабыз. Сорауларыбыз, заказларыбыз күп. Һәм менә гәҗитләргә белдерү биреп без шулай аларны сатабыз. Бер өлешен инде әлегә баягы шушы ысландырып, тагы кулдан ибездә сатып бетерәбез. Казлар үстерүдә Гымрановлар инде шактый тәҗрибә тупларга да өлгергән. Шуңа да фермерлар тәгаен белә. Казларны кичкенә чагыннан ук алып үстерү күпкә отышлырак. Ләкин ничек кенә булмасын, кош-кортка аерым тәрбия кирәк. Гөлназ Гымранова сүзләренчә, кирәкле дарулар, витаминнарны әзерләп, ветеринар яктан ярдәм кирәк булса, алдан ук чараларын күреп кую сорала. Барлык кагыйдәләрне дә күздә тотып эшләү сыйфатлы продукт булдыруның төп шарты. Әлбәттә, элек без буларны башында эме белән эшли идек. Хәзер инде шулай мөрәҗәгать итәбез. Күрше авылларда махсус бригадалар бар. Шул бригадаларны алып киләбез. Каз эшкәртүчеләр. Аларга махсус казның башыннан түлибез. Башыннан мәсәлән 100 каз эшкәртте икән, аларга махсус шулай кешеләрендә белеп санап киләләр үзләре шулай махсус. Шайтыр без аларны шуларга йокытабыз. Әзер продукция безгә сатырга товарный вид ясап китеп баралар. Күргәнебезчә, тырышкан кешегә авыл җирендә дә эш табыла. Шулай да бу очракта иң авыры эш башлаудыр мәгаен. Иң мөһиме үзеңә дә, кешеләргә дә файдалы булырлык юнәлешне сайларга кирәк. Кулыннан эш килгән кеше бер кайчан да югалып калмас. Узган шимбәдә Казанның агросәнәгать паркын районнардагы аграр көллият коллективлары үз колына алды. Уку-укыту гына түгел, күбесе егет-кызларны эшкә өйрәтү максатында җирләрдә эшкәртә. Менә шунда үстерелгән продукцияны шәһәр халкына тәкъдим итте алар. Бәйрәм төсмерен алган ярминкә сатып алучыларның да күңеленә хуш килгәндер. Уку йортлары бәяләрне артык күтәрмәгән иде. Әлеге дә баягы шул бәрәңгә генә җитми калды. Оештыручылар моны киләсе шимбәләрдә истә тотачакбыз дип ышандыра. Күбрәк иген культурасы, быдай, арпа, шул вакытта бәрәңге, кызыл чөгендер, кишер, суган, барса үзенең көчле әзерләнгән. Без гомумән алып килдек бүгенге көндә 10 тонна продукция. 10 тонна продукция, менә шуны уже инде почти сатылып бетте. Быел да корылык булуга бәйледер инде. Кеше күп алай берне бүтән елларга карый, күбрәк алар, хәтта погода шартлары бигә булмаса да, шуңа күрә без инде килдек, теге бик эшәк итеп акча эшләргә итә түгел, Казан халкын сөендерергә дип. Шимбә ярминкәләре ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Шуңа да шәһәр халкына кышлык яшәшә, азык-төлек тупларга мөмкинлек тудырыла. Ярминкәләргә рәхим итегез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сезнең сорауларны кабул итү өчен WhatsApp номеры эшли. Элемтәдә торыйк. Заман чире рәхимсез. Шуңа да үзебезне, якыннарыбызны саклыйк җәмәгать. Исәнлектә күрешергә язсын.